вредно ли делать повторно? Татарстанның әтиләр берлеге рәисе Гадел Заһриддинов өчен вакцина ясату иң әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе. Бу эшне шушы көннәрдә башкарырга җыена. Прививканың мөһимлеге турында үзе җитәкләгән берлекнең районнардагы бүлекчәләренә дә җиткерергә тели. Аңарча белгечләрдән өстәмә мәгълүмат алырга килгән. На собственном примере. Вакцинаның беренчедән кирәклеген, икенчедән куркынычсызлыгын үз мисалымда күрсәтергә телим. Башка ата-аналар да кызыксына. Безнең кул астында тернәкләндерү үзәкләре шелтәре дә бар. Аларда хезмәткәрләрнең 80% вакцина ясатты инде. Иҗтимагый оешма вәкилләре кешеләр имеш-мимешләргә ышанганчы белгечләр сүзенә колак салсыннар иде дигән теләктә. Иң мөһиме менә әлегедә баягы якыннарыгызны карап, аларны кайгыртып, барыбер вакцинация юлын карарга, чөнки безнең булган бөтен мәгълүматлар вакцинациянең кирәклеген исбатлый. Вакцина коронавирусны җиңүнең бердән-бер юлы ди белгечләр. Башта халык аңа шикләнеп караган. Хәзер прививка ясарга теләк белдерүчеләр көннән-көн арта, чөнки файдасын аңлыйлар. Вакцина коронавирусны йоктыру ихтималын киметә, авырган очракта да чир җиңелрәк үтә диләр. Снизить эту вероятность и переболеть, даже если и произошло заражение, переболеть в существенно более легкой форме. Вакцина җитмәскә мөмкин дип тә борчылучылар бар. Кайтарылган препаратларның 92% инде файдаланылган, әмма алар бетүгә яңасы җибәреләчәк диләр. Сәүдә үзәкләрендә һәр көн без анда вакцинацияны ясыйбыз 100-200 кешеләргә. Вакцинаны без көтәбез. Әлегә бездә берничә көн эшләргә әле вакцина бар. Без көтәбез яңа поставканы Мәскәүдән. Спутник вакцинасы ясату турындагы сертификат бүген дөньяның 60лап илендә кабул ителә. Коронавирусом, видимо, придется нам жить. Вакцинада вирусқа таралырга мөмкинлек бирә торган компонентлар юк. Ул күзәнәкнең эченә генә керә ала, ягъни күзәнәккә коронавирус өчен җаваплы генны утыртып кына куялар. Вакцина ясатырга теләүче өлкәннәргә прививка көтүчеләр исемлегенә теркәлергә тәкъдим итәләр. Бүген Татарстанда коронавируска каршы вакцина ясау өчен 153 пункт эшләм, шуларның 4-се Казандагы зур сәүдә күңелләшү үзәкләре. Әмма бу гына җитми ди белгечләр. Бүген республикада тәүлегенә 18 меңгә якын кеше прививка ясатырга теләк белдерә. Шуңа күрә прививка пунктларын тагын да арттырырга җыеналар. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.